Бүгін алар образлары турында онытып тұрып табиғатта yol итә. Театраль Сабантуй артистларының традицион парады белән башланып китте. Мәйданнан Тинчурин, Әкият, Кариев, Шолла, Минзәлә, Түбәнкама, Буа, Әтнә театрлары үтә. Узган ел Сабантуй булмады, быел сагынышып килгәннәр. Сабантуйларда бик күп йөрибез. Районнарда, авылларда, шит җирләрдә, әмма ләкин театраль Сабантуй ул минем өчен шәхсән бигрәк тә якын. Чөнки без монда рәхәтләнеп җырлыйбыз, биебез. Мәйдан уртасында Сабантуй уеннары гөрле. Көянтә белән су ташылар, кашыкка йомырка салып яки капчык киеп йөгерәләр, аркан тартышалар. Бүген спектакль уйнамасалар да тик тора алмый артистлар иң яхшы биючене ачыклау өчен аерым бәйге оештырдылар. Полиция хезмәткәрләре шикелле. Кеше ял иткәндә дә эшлибез, кеше эшләгәндә дә эшлибез. Шуңа күрә бөтен республикадан бөтен театрлары җыелып, шундый күркәм бәйрәм оештыру, ул көтеп алына торган әйбер. Театр әһелләре өчен ял итү чарасы булса, тамашачылар өчен яраткан артистлары белән күрешү мөмкинлеге. Быел алар бергәләшеп күркә җыю һәм авыш багынада йөрү буенча ярышларда да катнашты. Һәрберсендә безнең өчен театр артистлары һәрберсе якын, һәрберсендә яратабыз. Театрлар Сабантуе быел 13нче тапкыр үткәрелде. Мин мәсәлән үзем бик каршы артистларның көрәшеп машина алуларына, чөнки машина алуларына каршы түгелме? Көрәшеп алуларына каршы, чөнки иртәгә ул артистка сәхнәгә чыгып уйныйсы бар. Бәйрәмнең бизәге милли көрәш театраль Сабантуй батыры булып, Минзәлә театры артисты Нәфис Гайфуллин танылды. Аңа тәкә һәм машина ачкычлары тапшырылды. Җылыслар килә. Бик сөендем. Көтелмәгәндә тырыштым. Көрәштек. Минзәлә театры тәкъдиме белән киләсе елга театраль Сабантуй аларда узачак. Апас телевидениесе ярдәме белән Илгиз Шәкүров, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.